Біздің бұяқтан Башқұртстан болса, енді туғандар республика ең яқын бізге тірәліп тұра. Бұяқтан. Марый, әлбәтті Марый. Марый, елмайып қарай. Әзір сіздің үшін, достар, бүтін республикаға барып болмас, аты күні бойы керек біздің елін өтерге. Мұнда енді Удмурты турында да айтып аларбыз, Шуашы турында да, Қытайлар турында да хатта айтып аларбыз. Чөнки алар белән безнең яхшы мөнәсәбәт бит, илгә килгәндә. Марий Республикасына китәбез, дуслар. Сезнең өчен хәзер үзегез беләсез, токмаклар яраталар бит инде. Безнең тамашачылар. Мәгънәле җырлар җырлаган булам да мин. Күбрәк килде китте җырларны яратабыз бит. Үләмдер, мөкәррәмәдер. Шул сериядан күрше республикада яшәүче кызлар турында үзебез уйлап тапкан Марый токмаклары. Биюләр рәтлейналарны. Шибәр кызлар бик күп алар, белмим кайсын сайларга. Шибәр кызлар бик күп алар, белмим кайсын сайларга. Сайлый йөри торгач батты бетте мойларга. Сайлый йөри торгач батты бетте мойларга. Гашык булдым бер кызыга, булып чыкты ул Марый. Гашык булдым бер кызыга, булып чыкты ул Марый. Марый булгач Марыйга, китәм яш караллага. Сатки шо, китәм Марыйстанга. Тагын берсе ышырады, анысы булды Удмурт. Тагын берсе ышырады, анысы булды Удмурт. Киндер миная, аңламадым нишерта. Алдамыйм, юлны тутам Ижауга. Шундый тәмле кайнар аш, китерде миңа Шуаш. Шундый тәмле кайнар аш, китерде миңа Шуаш. Шуаш булган Шуашка, китәм мин Чебоксарга. Алдамыйм, китәм Чувашстанга. Бик каңгырып йөри торгас, осрады башкорт кызы. Бик каңгырып йөри торгас, осрады башкорт кызы. Кисә рәхәтләнеп истек айгыр биргән кымызны. Айгыр түгел, ул бия, вәт сиңа Башкирия. Кысык күзлесен очраттым, булып чыкты ул Кытай. Кысык күзлесен очраттым, булып чыкты ул Кытай. Кытай түгел, ул Вьетнам. А разница нету нам. Егетләр җитәр. Үземнең хатын турында җырлыйм әле. Туда-сюда йөри торгач, ышырадым маржага. Туда-сюда йөри торгач, влюбился маржага. Маруся дип белгән идем, оказалось Миләүша. Ул Миләүша булганга, алдым аны хатыныга.